بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Хакыйкатьтә ди, Аллаһ субхану ва тааля мәрхәмәтлеге 10 өлештә 100 өлештән тора. Әлбәттә, нинди ул өлеш, факат Аллаһ субхану ва тааля үзе генә белә. Һәм менә шул арасында бер өлешен Аллаһ субхану ва тааля җир өстенә индерде. Һәм аны, кардәшләрем, җиннәр, кешеләр, хайваннар һәм кырмыскалар арасында бүлде. Менә шул Аллаһының бер өлеше мәрхәмәтлегеннән кешеләр бер-берсенә мәрхәмәтлек күрсәтәләр. Хайван үз баласын ярата. Ә калган 99 өлешен Аллаһ субхану ва тааля кыямәт көнгә калдырды. Кыямәт көнне Аллаһның мәрхәмәтлеге шундый дәрәҗәдә булачак, хәтта шайтан да миңа да берәр нәрсә булыр, булмас микән дип өметләнеп торыр икән. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә хәбәр бирә. Аллаһ субхану ва тааля хәбәр итте, минем мәрхәмәтлегем минем ачуымнан өстенрәк булачак ди. Шулай ук зур дәрәҗә. Аллаһның мәрхәмәтлеген күз алдыбызга китерә алмабыз, хисаплый алмабыз, әлбәттә, без аны һәрберебез беләбез. Ләкин шул кызык, бу дөньяда адәм баласы Аллаһ субхану ва тааля итагать итеп, үзенә файда бик күп җыя. Икенче яктан, ахирәттә дә җәннәткә кергәндә Аллаһ субхану ва тааля әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлазина аману ва амилус салихати канат лахум җаннатул фирдауси нузула, халидина фиха ла ябгуна анха хивала." Дөреслектә, иман китереп изге гамәлләр кылганнарга Фирдәвес җәннәте булыр. Ул җәннәттә мәңге булганнары хәлдә аннан башка урынга күчүне теләмәсләр. 18 нче сүрә, 107 нче, 108 нче аятьләр. Әле бу гына түгел. Әле кыямәт көнне үзендә дә Аллаһының иманлы бәндәләренә зур мәрхәмәтлек булачак. Беренчесе ул шәфәгать кылу. Аллаһ субхану ва таалагә муъминнәр мураҗаат итерләр икән. Раббана инна ихванана кану юсаллуна ва ясумуна ва яхуджуна ма'ана. Я Раббым, Безнең кардәшләребез бар, алар безнең белән бергә намаз укыдылар, ураза тоттылар, хаҗ кылдылар. Ягъни безгә алар өчен шәфәгать кылырга бир әле дип сорыйлар. Аллаһ субхану ва тааля әйтер: "Ирҗиу фа ахриджу минән нари ман арафтум". Барыгыз ди һәм җәһәннәм утыннан кемне беләсез, шуларны чыгарыгыз. Тегеләр барып, әлбәттә, чыгарлар, әйтерләр, Раббана лам назар фиха ахадан мимман амартана бих. Я Раббым, инде безгә әйткәннәрне бөтенесен чыгардык. Белүчеләр калмады. Әле бу гына түгел. Шул муъмин бәндәләргә Аллаһ субхану ва тааля үзе мураҗаат итә инде. Ирҗиу фа ахриджу минан нари ман ваҗадту фи кальбихи мисқала динарин мин хайр. Калибләрендә, йөрәкләрендә динар микъдарында иманнары булганнарын җәһәннәм утыннан чыгарыгыз дип әйтә. Әлбәттә, тегеләр барлар, чыгарлар һәм әйтерләр, Я Раббым, инде син безгә әйткәннәрне чыгардык, берсе дә калмады. Аллаһ субхану ва тааля дәвам итә. Ирҗиу, кире кайтыгыз. Фаахриджу минан нари ман ваҗадтум фи кальбихи мисқала нисфи динарин мин хайр. Хайр Бухарида килә, ул иман мәгънәсендә сүз килә. Шуңа күрә әйтә, Динарның ярты динар микъдарында иманнары булганнарын җәһәннәм утыннан чыгарыгыз. Тегеләр тагын барып чыгарлар да әйтәләр, Я Раббым, син безгә әйткәннәрне чыгардык, берсе дә калмады. Ирҗиу фаахриджу минән нари ман ваҗадтум фи кальбихи мисқаля зарратин мин хайр. Кире кайтыгыз. Орлык микъдарында иманнарын булаганнарын чыгарыгыз җәһәннәм утыннан. Тегеләр шулай ук барлар да чыгарлар, әйттеләр, Раббана лам назар фиха ахадан мимман амартана бих. Я Раббым, берсе дә калмады, бөтенесен без әлбәттә чыгардык. Безнең патшабыз Аллаһ субхану ва тааля әйтер: Шафаатил малаика фәрештәләрнең шафаатлары бетте. Ва шафаа набиюн Аллаһының илчеләренең, әнбияләренең шафаатлары тәмам. Ва шафаул муъминун муъминнәрнең, иманлы кешеләрнең шафааты да тәмам. Ва лам ябка илля архамур рахимин. Аллаһыдан башка беркем калмады. Ар-Рахим сыйфаты. Фаякбидуллаһа азза ва джалля кабда. Кабда микъдарын, кардәшләрем, Аллаһ субхану ва тааля үзе генә белүче, шул микъдарда тагын да кешеләрне җәһәннәм утыннан чыгарыр Аллаһ субхану ва тааля. Һәм шул кешеләр өстенә, кардәшләрем, хаят дигән Елгадан су түгелер дә, аларның җисемнәре рәтләнер, матураер һәм җәннәткә мәрҗән, энҗе кебек рәвештә сыйфатларында алар әлбәттә керерләр. Ләкин, кардәшләрем, бер яктан мөэминнәргә шәфәгать, икенче яктан иманлы бәндәләрне, әгәр дә гөнаһлар өчен җәһәннәм утына булдылар икән, чыгарырлар, калдырмаслар. Менә зур менә шул Аллаһның мәрхәмәтлеге. Ягъни иманлы бәндәләр бу дөньяда да бәхет табалар. Җәннәткә дә Аллаһ бирсә керәләр һәм кыямәт көндә дә бер яктан шәфәгать, ул бит дәрәҗә. Ул көнне бер кешенең дә дәрәҗәсе булмас, илля Аллаһ субхана тәгалә билгеләп куйса гына. Һәм менә шул мөэминнәргә, иманлы бәндәләргә Аллаһ Тәгалә шундый дәрәҗә бирер икән, кардәшләрем. Шуңа күрә бу хәдисләр безне ныгыталар. Динебездә ныгыталар. Әгәр дә хәлләребез начар булса да, әгәр дә бу дөньяда булганда бер аякларыбыз гөнаһта булса да, кардәшләрем, өметсезләнергә кирәкми, ул аякны гөнаһтан чыгарырга кирәк. Өметләнеп бер нәрсә эшләмичә утыру дөрес түгел, ә менә өметләнеп нәрсәдер эшләсән, менә бу, кардәшләрем, дөрес. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Кешеләр арасында Раббым, бир миңа менә бу дөньяда диючеләр бар. Тәмам. Ахирәттә исә аларга өлеше булмас. Бакара сүрәсе 200 нче аят. Бу дөнья телиләр. Фамин ва минһум ман якулу раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Янә алардан бар, и Раббыбыз, безгә дөньяда да хәерле тормыш бир, матур тормыш бир, ахирәттә дә матур тормыш бир һәм җәһәннәм утыннан безне сакла. Бакара сүрәсе 201 аят. Улайка ләһум насибу мимма касабу валлаху сариул хисаб. Аларга алар кәсеп иткән нәрсә булыр. Аллаһ тизлек белән кешеләрнең кәсепләрен хисаплап тиешле җәзаны билгеләүче. Бакара сүрәсе 202 нче аят. Ләкин, кардәшләрем, теләк белән генә булмый. Әгәр дә кеше әйтә икән, бу дөнья телим, ул бу дөньяда эшли тырыша. Әгәр дә инде без әйтәбез, я Раббым, миңа бу дөньяда да матур бир, тормыш бир, киләчәктә дә, ахирәттә дә матур тормыш бир, соң аның өчен нәрсәдер эшләргә кирәк. Шуңа күрә Аллаһ субхану ва тааля һәрберебезгә насыйп итсә иде, Аллаһ кушканча яшәп, Аллаһның мәрхәмәтлеген бу дөньяда да, ахирәттә дә һәм әлбәттә, иншалла, җәннәттә дә татып карарга. Ла илаһа иллаллаһул азимул хәлим.